Гражданнар 30 апрельга кадәр 2020 елгы киремнәре турындагы декларацияны тутырып, салым органнарына тапшырып бетерергә тиеш. Татарстан радиосының чираттагы иртәнге манзара туры эфиры шулай ук җиргә, башка төр күчемсез милеккә салымнарны түләүдәге яңа кануннарга багышланды. 5 санлы районара салым инспекциясе бүлек җитәкчесе Мөнир Шайдуллин радио тыңлаучыларының кызыксындырган сорауларына җавап бирде. Бүгенге актуаль әңгәмә сәхифәсе кунагына без дә берничә сорау белән мөрәҗәгать иттек. Хәерле иртә, Мөнир Амирович. Кайбер категория кешеләрне, бигрәк тә пенсионерларны салым бурычларына сылтап, социаль түләүләрнең вакытында бирелмәү борчый. 2021 елның 1 январыннан Татарстан Республикасы норматив актларына үзгәрешләр кертү сәбәпле социаль яклау оешмалары субсидияләр түләгән вакытта теп шарт булып тора әлеге субсидия алучы физик затларның салым өлкәсендә бурычлары булмавы. Алар социаль яклау оешмалары бездән салым органнарына электрон рәвештә алалар хәбәр. Кемнең нинди бурычы бар турында бурычы булган очракта субсидия бирү вакытлыча туктатылып торыла. Һәм инде салым түләүче үзенең бурычын барлап түләгәннән соң әлеге субсидия түләүләр яңадан кире кайтарыла. Монда салым түләүче инде үзенең бурычын карап торырга тиеш. Бурычы булган очракта тиз арада гына әлеге түләү квитанцияларын алып түләргә һәм инде социаль яклау оешмалары яңадан безгә менә бу хәбәр җибәреп алганнан соң, аларның бурычлары биткәннән соң аларга әлеге субсидияләрне кире кайтарачаклар шул вакытта үткән айлар эчендә. Бурычларны карап түләү өчен иң җайлысы булып физик затларның шәхси кабинеты дип аталган электрон сервис хезмәте бар. Әлеге сервис хезмәт аша күрергә була үзеңнең бүгенге көндә нинди бурычың бар икәнен, булган очракта онлайн рәвешендә генә түләү мөмкинлеге каралган, бик җайлы, уңайлы. Түләгәннән соң бары тик көтәсе генә кала. Менә алдагы айлар өчен һәм агымдагы ай өчен субсидияләр тулы күләмдә физик затларга биреләчәк. Шәхси кабинеттан файдаланмаучылар сораулары туса кая мөрәҗәгать итә ала? Шәхси кабинет ачу мөмкинлеге булмаган очракта килергә мөмкин салым инспекциясенә үзенең бурычын белергә. Шулай ук безнең инде дәүләт хезмәт порталлары бар, аннан карарга була. Безнең менә информатлар дигән терминаллар бар, алар аша күрергә була һәм безнең күп функцияле үзәкләргә мөрәҗәгать итәргә була үзенең бурычын карау өчен. Алар шулай ук һәрбер салым түләүчегә бурычы булган очракта түләү квитанцияләре бирәчәкләр. Пенсионерлар җир салымындагы яңалыклар белән дә кызыксына. Безнең пенсионерлар җир салымына килгәндә алар 2017 елга хәтле җир салымын гомуми нигездә түләп килделәр. 2017 елдан башлап җир салымын алар 6 соты җир җирдән салым исәпләүдән азат ителеп килә башладылар. Һәм бүгенге көндә әгәр дә физик зат исемендә бердән-бер җир икән һәм аның күләме 6 сотыйдан артмый икән, ул вакытта пенсионер җир салымын түләми. Әгәр дә аның исемендә берничә җир кишәрлеге теркәлгән икән, ул бары тик бер генә җир салымыннан азат ителә, 6 сотый хәтле булган җирдән азат ителә, калганнарына гомуми нигездә салым түлисе була. 30 апрельга кадәр кайсы категория гражданнар салым декларациясын тутырып тапшырып бетергә тиеш? Булар иң беренче чиратта гомуми системада эшләүче индивидуаль эшмәкәрләр, шәхси нотариуслар, шәхси кабинет ачкан адвокатлар һәм башка төрле шәхси практика белән шөгыльләнүче физик затлар әлеге декларацияны тутырып тапшыралар. Милекләрен бу күчемле һәм күчемсез милек булырга мөмкин төрле милекләрен аренда биреп табыш алган физик затлар декларацияны тутырып тапшыралар. Һәм милек мөлкәтләрен саткан физик затлар шулай ук әлеге декларацияны тутырып тапшыралар. Чит илләрдән табыш алучылар безнең декларация тутырырга мәҗбүри. Кара һәм төсле металл ватыкларын сатучылар, ел дәвамында сатучылар, лотерея уеннарында менә отыш алучылар һәм башка кумарлы уеннарда отыш алучылар әлеге шулай ук декларация ДФЛ формасында декларацияны тутырып тапшырырга тиешләр. Декларация тутырылып тапшырыла физик затның үзе яшәгән җирдәге салым инспекциясенә. Салым түләүдә сораулар килеп туса, кая мөрәҗәгать итәргә кирәк?
Сораулар туган очракта безнең иң җайлысы федераль салым хезмәтенең сайтында тулы һәм аңлаешлы хәбәр урнашкан. Аның адресы налог.gov.ru дигән сайттан кирип карарга була. Анда барлык кемнәр декларация бирергә тиеш, ничек бирү мөмкинлекләре бар һәм сорауларга җаваплар аннан тулаем алырга була. Шулай ук, әгәр дә инде эштәмә сораулар туа икән, ул вакытта федераль салым хезмәтенең контакт үзәге телефоны аша сорауларга тулы җавап алырга була. Аның телефоны бик җайлы һәм уңайлы. Ул безнең түләүсез телефон. Номерларының 8-800-222-222-2. Әлеге телефонга шалтыратып, үзегезне кызыксындырган салым өлкәсенә булган барлык сорауларга да җавап алырга була. Кирәк очракта сез сораган теләсә кайсы салым инспекция белән тоташтыру мөмкинлеге каралган, һәм инде сез айрым инспекция белән үзегезнең булган мөнәсәбәтләргә, сорауларыгызга җавап ала аласыз әлеге телефон аша. Мөнир Әмирович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт.